Ата белән ана бала тугач 40 көн баланы чит күзләргә күрсәтми. Менә сезнең бу хакта үз фикерегез нигә шулай итәләр? Хәзер әйтәм. Әгъүзу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә нәрсә дип әйтәбез инде, күз тиюләр бар. Әүвәлдән инде ул күз тиюләр, алар бик куркынычлы нәрсә. Хәзер кешеләр хәсед итеп карыйлар, әүвәл алай итеп карамаганнар. Тизрәк бала җанына кияләр дә атасына ошаганмы, анасына ошаганмы диләр. Анасына да ошар, атасына да ошар. Бабасына да ошар, дәвәтигә дә ошар, дәвәнигә дә ошарга. Бишектәге 5 төрле дип әйтәләр әтиләр, әниләр. Бишектә 5 төрле. Үсә, һәммәсенә ошый. Ә хәзер нәрсә тавышыга? О, миңа ошарга тиеш. О, хатынга ошаган тиеш. Ә бала бит сабый. Сабыйга текәлеп карарга ярамый. Аңа текәлеп карасаң, зәхмәтле, ятсыз күзләр балага төшә, баланың тынычлык китә. Менә бәбишәйем хәзер әйтәм инде. Бәбишәйе нәрсәгә хәердә алыр өчен, шул бала исән-сау үссен өчен, аңа теге тәпи җуам дип, аракы исен иснәттереп бала җанына килергә тиеш түгел берәү дә. Ул бала әле фәрештәләр җанында. Яхшы һава әнисенең исе белән генә үсәргә тиеш. Әтинең субханаллаһи дигәнне, дәвәнинең субханаллаһи дигәнне, дәвәтинең субханаллаһи дигәнне. Инде 40 көнгә хәтле нәрсәгә карарга тиеш түгел. Бездә гырыф-гадәт белән 40 көнгә хәтле бала әле тән алыштырып бетерә алмый. Ул беркемгә дә ошый да алмый. Аннары соң инде 40 көнгә хәтле әни кешенең әйтәләре 41 тамыры өзелсә, әүвәл баладан да үлгәннәр. Шул 40 тамыр өзелгәчтән хатын-кызга әзрәк мәшәкатьләр әз булсын дип, хәзер бәбишәй дип күстәнәчләрен белән киләләр. Кайсы операция белән алалар әнинең, кайсы булай тудыра, 40 тамырын өзелеп бала тудыра әле. Аңа тагы шәй куярга кирәк, баланы кырга кирәк, ашарынга пешергә кирәк. Кеше ишектән кергәчтен шәйен әзерләргә кирәк. Балалар нәрсә әүвәлгеләр әйткән, балалар излекмәсен дип. Излегү нәрсә? Әнә тышка чыгып китә, үзеге булса, имиенә суык тия, фуртышкы җанына килсә, тагы балага, менә шулай итеп балага бернинди җил дә җырамый. 40 көннән соң әни дигән кеше дә тезелеп килә, 40 тамыр тезелә, бәбигә дә тәннәрен алыштырып, матур итеп, әтиенә дә ошый, әниенә дә ошый. Бәбишәйендә инде 40 көннән соң гына тиешле килергә. Шунда инде субханалла дип карарга кирәк балага, күз тимәсен дип, анда аракы эчеп, балага, сабыйга аракы исе кертергә ярамый. Аракы исе кертеп, эчкән әти, эчкән әни баланы үпсә, инде нәрсә буласын беләсез? Канына ук китеп бару бар. Сулыш белән балага алкоголизм дигән нашар һава кергә тиеш түгел. Ул баланы тәрбияләргә, дыгалар белән үстерергә, улларның, карчыкларның, әбиләрнең сүзләрен әзрәк тыңларга авыр түгел. Субханаллаһи, мәшәалла дип әйтергә авыр сүз түгел. Шуны әйтмиләр. Субханаллаһи, мәшәалла дигән сүзләрне әйтсәләр, фәрештәләр дә сөенер, бала да җылмаеп җатыр. Хәзер балалар туа, хәзер балалар җанында эй бала, бер кеше булмаса да килеп җата ул. Нәрсәгә килә ул? Фәрештәләр килдерә аны. Сабый бит ул. Сабый дөньяга галим булыр өчен туа. Сабый бу дөньяда галимә булыр өчен туа. Шул балалар аркасында без, рәхмәтле балалар аркасында, хәзерге дөньяда шуларның башларын Аллаһ Тәгалә зиһеннәрен биргәчтән, кнопкага гына басабыз, шәй куябыз, кнопкага гына басабыз да, стиральный машина җуа, кнопкага гына басабыз да, идәнне себерә. Кемнәр эшли аны? Шул сабый балалар эшли аны. Аларны имгәтергә ярамый, баш миләренә тияргә ярамый, баш миләрен агулы исләр белән аңгырайтырга ярамый. Шул балалардан бөтен ил, бөтен җәмәгать игелек күреп, рәхмәт укырга кирәк. Инде әйтсәм әйтим, нинди генә сура укысаң да, нинди генә дуа укысаң да, галимләр, галимәләр
Рәхмәт жаусыналарга. Шулар аркасында без билим бирүчеләргә рәхмәт әйтәсем килә. Тәрбия кылучыларга рәхмәт әйтәсем килә. Сабырлы әти, әниләр балаларны үстерсәләр, тәүфыйк бул балалардан игелек күрәбез. Кеше балаларыннан игелек күреп жатам. Үземнең бала чагам булмаса да.